Hayırlı kеш, siz Müslüm телевидениесін қарайсыз. Эфирда бізде қонақта сахифасы қонағыбыз район башлығы Альберт Робертұлы Хужин. Альберт Робертович белән көн кодагындагы мәсьәләләр хакында сөйләшербез. Hayırlı kеш, Альберт Робертович. Hayırlı kеш. Бүген халыкны иң кызыксындырган мәсьәләләрнең берсе ул инде өлешчән мобилизациядыр һәм менә сорауларыбыз да шуңа кагылышлы булыр. Өлешчән мобилизация кемнәргә кагыла һәм бүгенге көндә ничә егетебез мобилизацияләнде? Өлешчән мобилизация буенча инде бу соңгы арада күп әйтелде бит инде. Ул президентыбызның, Россия Федерация президенты Владимир Владимирович Путинның указы буенча эшләнелә. Һәм инде мобилизациягә бүгенге көндә беренче, икенче категориягә туры килә торган җегетләребез бара. Башланган вакытта әзрәк шунда буталчыклар да булды. Безнең менә районыбыздан да китеп, кире менә шул критерийларга туры килмәгәч, кире кайтучылар да булды. Безнең инде менә Айратовый үзегез беләсез. Барып кайтты, Тахрилнаш барып кайтты. Алар офицерлар, ләкин инде хезмәт иткән булмагач, армиядә хезмәт иткән булмагач, алар кире кайттылар, туры килми дип инде. Шуңа күрә бүген көндә инде армия сафларында хезмәт иткән, контракт буенча хезмәт иткән җегетләребезне алалар һәм инде аларның яшь критерийлары бар, шул яшь критерийларын туры килгәннәре баралар. Инде икенче сорауга килгәндә, безнең районнан бүген көндә 3 егетебез, 3 офицер мобилизацияланды. Алар бүген көндә Казанда, без инде алар белән элемтәдә торабыз. Бүген көндә алар учениялар дип төрле өйрәнүләр үтәләр. Һәм инде менә отправканы көтәләр дип әйтәм. Шушы көннәрдә тагын кайчан узату булыр дип көтелә һәм ничә егетебезне узату планлаштырыла? Соңгы 2 атнада повесткалар килә для уточнения учетных данных дип хәрби комиссариаттан киләләр. Монда инде безнең йөзләп егетебезгә алар килделәр. Военный учетный специальность туры килә торган егетләргә определенный шул военный учетный специальность булган егетләргә генә килделәр алар. Аларны чакыралар, документларын тикшерәләр. Военкоматка без инде монда автобуслар куйдык. Куркучылар да булды инде арасында. Әниләре, хатыннары озатып, әйберләрен тиеп килүчеләр дә булды. Без инде тиз арада бөтенесен аңлатырга тырыштык. Бу әле алып китү түгел. Инде мобилизация булса, анда икенче төрле повестка килә дип тә аңлатып карадык. Һәм инде менә бу эш 2 атна буенча безнең барды. Дөресен әйтергә, йөзләгән җегет барып кайттылар безнең. Алар учетка бастырылдылар. Һәм инде ничә кеше безнең чакырылачак һәм кайчан чакырылачак дигән сорауга бүген түгел җавап юк әле. Ул булырга может иртәгә, 3 көннән, 1 атнадан яки 1 айдан. Шуңа күрә без инде менә анда җегетләребезне барып кайттылар, аларны инде резервка куйдылар. Хәзерге көндә көтәбез. Без инде мобилизация белән күп сораулар килеп чыга бит инде. Кешеләр бу булай микән, менә мин заочно укыйм, мин техникумда укыйм дип шулай торып килүче сораулар бик күп булганга күрә, без инде мобилизация буенча үзебезнең монда районда безнең штаб бар. Анда инде штаб җитәкчесе безнең Ерик Фаич, исполком җитәкчесе һәм инде без монда менә Дом культурада җыелып, бөтенебез дә шул штаб җыелды, прокурор килгән, Данис Дамирович, мин бар идем монда, начальник милиция бар иде, без бөтенебез җыелып, мәгълүматларын иткән җегетләребез белән без күрештек. Һәм инде военный комиссар безнең аңлатты, кемнәр мобилизацияларга тиеш, кемнәргә инде льготлар бар, кемнәр мобилизациягә не подлежат инде. Шуларны бөтенесен аңлаткач сөйләшү булды. Һәм инде менә ярый әле шулай җыелганбыз дип нәтиҗә ясадык без, чөнки менә 4 җегетебез мобилизациягә туры килми торган булып чыкты. Алар үзләре дә белмәгәннәр аны. Сез менә шулай дип әйткәнегез, мин туры киләм икән, юк микән дип шикләнеп килеп сорагач, алар туры килми булып чыктылар. Шуңа күрә менә анда ачыклау бик мөһим, чөнки мобилизациягә без инде только туры килә торган җегетләрне генә алып барырга тиеш. Менә шул мобилизацияләнүчеләргә аларның гаиләләренә нинди дә булса ярдәм каралганмы? Ярдәм монда инде 2 төрле ярдәм бар. Берсе инде хөкүмәт ягыннан каралган ярдәм, икенчесе инде без үзебезнең районда нинди ярдәм каралдык, шул ярдәм инде. Беренчесенә килгәндә безнең инде мобилизацияланган җегетләребезгә менә ишеткәнсездер, кредит, отсрочка кредитов дигән әйбер бар. Шуңа күрә һәрбер банкның монда шартлары үзенчәрәк. Шуңа күрә кредитлар бар икән, анда шул мобилизация буенча повестканы алып, инде, например, если егет киткән икән, аның әнисе, яки әтисе, яки хатыны барып, инде банк белән сөйләшеп, анда гариза язып, ул отсрочканы ала ала. Бу инде беренче көннәрне
Сұраулар көбейе моның буенча, хәзер инде аның буенча закон кабул ителде. Шуңа күрә моның уже тәртибе эшләнгән, бу банклар уже моның буенча эшли башладылар. Инде районнан булган ярдәмгә килгәндә, без инде әкрен генә бу эшне башлап җибәргән идек. Зургына күләм булмаганда булса да, инде егетләребез гел буш китмәсен дип, без җыя башладык рюкзак. Сатып алдык рюкзаклар. Аның içində инде иң кирәкле нәрсә була, теге дарулар. Ул бит инде булай гына әйтсәң дә, авыр условияларда, ашауда, ризыкта безне кичә түгел. Шуңа күрә ашказаннарны эшләтә торган дарулар, баш авыртуларын, башка төрле бинтлар, жгутлар, самый кирәкле булган үзебез аптечканы тупладык инде. Аның өстенә жгуттар, нидер шуның ише. Аның өстенә инде газетадан нидән укып, теге төрле ниләр әйтәр бит, бу кирәк дигәнгә алдык тимер кружка, инде әйтәләр анда учакта су кайнатырга кирәк дип. Алдык, кая барсаң да, ниндидер, кая гына барсаң да, инде табигатька бардың, ниме бар, кайчы бер кайчанда артып булмый, шуңа күрә кайчы алдык инде. Анасын, нижний белье дип әйтгәндә, носкилар алдык. Аның өстенә тагын бик кирәк дип әйткәннәр инде, менә кая барсаң, шунда утыра торган, җүшләнми торган шундый Yapma. Yapmasın demesem мен булай инде, йоговский шундый ни инде ул теге балыкчылар ниләр аны кулланалар, шундый утыра торган әйбер алдык. Менә шундый бер рюкзак җыештырдык инде без. Рәхмәт безнең инде эшмәкәрләребезгә. Алар бу әйбергә сорагач бернинди теге бер шиксез ярдәм итәбез дип акчалар бирделәр дә, без инде шундый рюкзаклар туплап куйдык. Һәм инде шул эш башлап җибәргән идек. Агромастер җитәкчесе бит инде безнең Илгиз Акиянович шалтыратты да, шулай Альберт Петрович, минем үземнең тәкъдимем бар ди. Мин бөтен мөслим җегетенә безнең мобилизацияланган бөтен җегеткә 50 мең сум акча бирәм дип. Мен әйтәм, саны билгеле түгел бит Илгиз Акиянович. Ул бит булырга, может, 50 кеше, может быть, 100 кеше, может, күбрәк. Менә күпме кеше була, шул хәтлеккә бирәм дип, шулай итеп үзенә шундый бурычны алды. Инде biz инде аның өчен аңа бик зур рәхмәтле. Бу инде Илгиз Акиянович булай да бик күп ярдәм итеп тора районга. Инде больницага менә коронавирус вакытында кислородный концентраторлар да алды. Безнең инде флюорография ясый торган әйбер ватылган 1 миллион 200-гә аңа да ул запчастлар алып кайтырга ярдәм итте. Нәрсә сорасаң гел ярдәм итеп тора, монсында инде сорага да туры килмәде. Ул үзе шалтыратты, үзе шундый тәкъдим белән чыкты. Инде, конечно, biz аңа бик зур рәхмәтле, һәм инде безнең егетләребез үзләрен ниндидер теге башкалардан ким итеп тыймаслар дип уйлыйм инде. Һәм инде шул беренче акчаларын ул күчерде. Без инде менә мобилизацияланган 3 офицерыбыз бар безнең бүгенге көндә. Алар беренчеләрдән булып киттеләр. Без инде аларга шул 50 мең акчаны счетларына күчердек. Мобилизацияланучыларга тагын да ярдәм итәргә теләүчеләр булса, кемгә мөрәҗәгать итәргә кирәк? Монда бит хәзер ике төрле юнәлеш бар инде. Беренчесе менә безнең мизгелдә булды бит. Анда инде без әйберләр җыябыз. Скидер, теге су, манда, ниндидер гигиена әйберләреме, онмы шунда менә озак бозылмый торган ашамлыклар булсамы, без инде аларны туплап җибәрәбез Казанга. Ул инде Татарстаннан ниләр белән конвой белән китә торган була инде, абазлар белән китә торган була Украинага. Монсы бер мөмкинлеге. Анда да безнең райондашларыбыз актив катнаша. Икенче мөмкинлек инде без мөслим балалары дигән безнең фондыбыз бар бит инде, моның ише чакта теге ярдәм итә торган. Безнең анда махсус инде менә шул мобилизацияланган кешеләр өчен һәм аларның гаиләләренә дигән бер өлеш ясадык дип әйттек инде. Без аны аерым учет алып барабыз. Инде җегетләребез мобилизацияланса, biz инде аннан аларга шул 50 мең акча бирәбез. Ниндидер теге гаиләдә төрле авыр чаклар булырга мөмкин. Шулай бит инде балалары кала, әтиәннәр калырга может, инде алар ниндидер авыр хәлгә калса, без инде шундый гаиләләргә ярдәм итәр өчен шулай итеп акча җыябыз. Инде мин нәрсәгә әйтәм, җыябыз дип без ниндидер ул теге кушып эшләнгән әйбер түгел, ләкин инде менә безнең Гарәйхан Рихайдаров, Игорь Бубеков, шулай бит инде тагын башкалар инде берничә шул безнең эшмәкәребез андый теләк белгерде, инде акчаларын да күчерделәр. Без инде фотны туплый башладык. Һәм инде киләчәктә менә шундый эшләргә мөмкинлек бирер дип уйлыйбыз инде. Альберт Робертович, сезнең Мөслимдә район башлыгы булып эшли башлавыгызга да 1 ел тулды. Менә шушы 1 ел нәрсәсе белән истәлектә булды? Бер күп кенә вакыт үтеп киткән икән, 1 ел.
Ну, менә эшләнгән эшләр турында әйтеп китсәң, ул байтак кына эшләнде инде. Бер генә әйтәсем килә, бер мисал китерәсем килә. 16 елда гаилә белән монда кайткач, без берәбергә аптыраган идек. Җәй көне су юк. Шәһәрдән кайткач инде ул бик мәзәк булып тыелган иде, ләкин күп кенә берничә көн су булмау ул безгә теге менә күңелгә кереп калган иде шул вакытта инде. Шуңа күрә ул проблеманың әле хәзер дә бар икәнен белгәч, инде без үзебезнең җитәкчеләр белән киңәштек тә, без шул сорауына беренче булып эшләргә уйладык. Инде аның турында күп әйтелде, яки тагын бер тапкыр әйтеп китәм. Без инде ике скважинаны, яңа ике скважина казыдык. Шулай бит инде. Өченче скважинаға кирәге насослар аны тәртипкә китердек. Һәм инде менә су юлларына ремонтлар ясалды. Каядыр безнең менә тишелгән, инде элеккедән калган начар трубалар, алар бик еш тишелеп, су агып, суны туктатырга туры килгән. Шундый юлларны яңарттык. Яңа урамнарга сулар кертик. Шуңа күрә инде менә быел инде бик зур внимание дип әйтгәндә үзебезнең шул суга юнәлттек без. Онсы гына да түгел бит, бу сорауны шише башлагач, нәрсәгә килеп чыктык? Мәсәлән, Ташлыярдан безнең бит инде су килә, Каптаждан, анда шишмә су килә дибез бит инде. Берәнесе су ут өзелә икән, насос эшләми башлый да, су агып бетә. Су агып бетә, шунда сигнал килә, шунда вакытында реагировать итмәсәң, шул су агып бетә дә, су керә дә, аннан соң 2-3 көн шул һава керә дә су юлларына, 2-3 көн көтәргә туры киләдер шул һаваның чыкканын. Менә, то есть кеше факторы дибез бит. Менә монда кеше факторы да күп, ул гел технический яктан гына түгел. Шуңа күрә без инде аның да хәзер ут сүнсә, я берәр сигнал килсә, ЖКХ гына түгел, минем замнарга да сразу информация килә, менә шунда авария дип. Шуңа күрә алар сразу моны контрольга алалар. Инде без уйлыйбыз, шулай ук бу сорауларны бер кайчан да борчымас дип әйтеп бетереп булмыйдыр. Булыр инде ул авариясы да булыр, ни дә булыр. Но инде берникадәр менә август бит ул бик коры килде быел. Шулай бит инде. Ну, алай бик зорланып шалтыратучылар, я миңа язучылар алай булмады. Теге авариялар булгалады инде алар, но алар все-таки без беренче булып анда үзебезнең соцсетлар ашамы һәр вакыт игълан биргән маташтык. Теге менә пока авария көтәбез дип инде ничектер кешегә инде җиткерергә, что без аны беләбез һәм моның өстендә эшлибез дигән әйберне. Кешегә күп вакытта шул да җитә, сабыр итәргә алар әзер инде. Шулай бит, менә аларга булган внимание инде булгач инде менә алар дөрес итеп кабул итәләр бөтен әйберне. Шуңа күрә менә бер сорау, зур сорау иде ул, һәм без аны инде күп өлешен эшли алдык дип әйтәм, ул су сорауы. Икенчесе инде безнең Мөслимдә 12 урамнан артык менә кеше торган урамнар дип әйтгәндә, алар гравий белән түшәлгән. Дөресен әйткәндә, мин инде шулай ук управлениедә эшләгәндә, минем бит инде зам Ринат Азгарович ул тоже шул урамнарның берсендә тора, ул инде зарланадыр. Тәрәзә ача алмыйбыз, җәй җитсә дип тузан керә, кырны киптер алмыйбыз дип, балалар шул сазны җырып мәктәпкә бара дип. Менә андай әйберләр бар бит инде ул. Без инде Мөслим матур дибез, но бар безнең күп кенә кешебез шундый урамнарда яши торган. Һәм инде шуңа күрә бу сорауда ничектер борчып торадыр. Шуңа күрә инде юллар буенча тоже сорауларны күтәрергә тырыштык. Инде рәхмәт безнең президентыбызга Рустам Нургалиевич инде мин мөрәҗәгать белән чыккач, ул безгә шул сорау беренче булып, беренче транш иттереп 80 миллион акча бирде. Һәм инде без менә объездойны ясадык, инде күрдегез, объездной юлы эшләнелде, һәм инде беренче, икенче, өченче урамнар. Кемдер әйтер, безгә дә кирәк дип, ул теге менә халыктан шулай бит инде, но башы бар. Башы бар. Без инде бу эшне һичшиксез киләчәктә дә дәвам итәрбез. Төрле проектларга кирип карыйбыз. Бер җирдән булмаса, икенче җирдән менә Минсельхозның программасы комплексный развитие сельских территорий дигән программа бар. Без инде анда кирип бөтен проектларны, документларны бөтен әйберне әзерләп бетергән икән. Пока 2-3 елга бу программага яңа ниләрне алмыйбыз диделәр инде. То есть чуть-чуть соңга калдыгыз диделәр. Но безнең барбыр анда безне заявкаларны кабул иттеләр. Акча килеп чыкса, без сезне сразу шунда кертәбез дип. Менә монсы бер ул теге. Икенчесе менә һәр федераль программага кергә торабыз. Москвага шулай ук документларны тутырып җибәрдек.
декабрь айында каралачак безнең документлар килеп чыкса, 10 урамга шулай ук асфальт кертәбез дип, асфальт кертү буенча без үзебезнең проектларыбызны ясап җибәрдек. Шуңа күрә инде яңа урамнарга. Бу яңа урамнарга. Безнең бит инде аэропорт ягыннан да урамнар бар. Әле монда да менә яңа монда да урамнар бар. Шуңа күрә эшлисе эшебез күп инде бу нидән, но бошы бар. Бошы бар һәм халык күрде бу эшне эшләп була икән. Шулай бит инде һәм конечно, ясаганнан соң рәхмәт әйтү шалтыратучылар да күп булды. Үзебезнең белән менә планеркада утыручылар да Лилия Агдиевна безнең шунда, Илья Закиевич шул урамнарда тора име. Әйтәм, шул Ринат әйтек инде белмәгән кешеләр дә, алар инде рәхмәт әйтүчеләр күп булды. Шуңа күрә бу эшне һичшиксез инде дәвам иттербез. Мөслимдә генә түгел, ел буенча сораулар күп. Кемгәдер инде тоже кемгәдер гравийный юл кирәк, кемгәдер асфальт кертү кирәк. Төрле программаларга кергә тырышып эшлибез инде. Аның өстенә тагын бер җиңү дип әйтегәндәйме, аны бит без аны әйтеп киттек тә, хәзер ничектер инде онытылды. Автобус кайтты бит районыбызга. Ул 54 урынлык бик комфортабель автобус. Менә безнең инде ул автобус белән балаларыбыз бәйрәмнәргә йөри. Безнең бит бию коллективлары бар име. Казанга берничә тапкыр экскурсиягә да бардылар. Менә өлкәннәребезне җибәрдек без Болгарга, алар барып кайттылар. Шуңа күрә ул автобус безнең районга бик кирәк иде. Зәңгәр шәл белән безнең театр белән алар Казанга барып кайттылар. Без көтәбез Нижнекамскига барлар, Оренбургка барлар дип. Шуңа күрә спортсменнарыбызга бик кирәк иде ул, хоккейчыларыбызга, футболчыларга, аларга инде ул берлектән юл хәрәкәте булмаска иминлеккә без әйбәт яңа автобус бит инде ушыла бит инде икенчелектән комфортлы. Шуңа күрә ул да инде менә аның эчендә инде без бик зур рәхмәтле, безнең районга тоже бик зур бүләк булды. Но инде эшләр күп, вакыт эшләре аны шулай күп эшләнде бит инде, менә каядыр су кертелде, моңынчы булмаган урамнарга. Каядыр юллар ремонтланды, фонтан ясалды, ул да бик матур килеп чыкты дип уйлыйм мин. Чөнки ул теге яшьләрнең дә, аларның да ял итә торган бер урыны булды җәйкән, бик матур чыга, төрле утлар белән яна, балалар да яратты дип уйлыйм иде. Мин үзем дә анда җырып кайтырга яратам кичләрен, гаилә белән, инде иптәшем белән без урыйбыз шунда кичләрен, шуңа күрә ул да бик матур килеп чыкты. Инде башкарылган эшләргә тукталдык, Альберт Робертович, менә киләчәккә планнар нинди? Киләчәккә килгәндә, берничәгә бүлергә була, үзебезнең план. Минем үзем алдында күргән эшләрне. Инде беренчесе һичшиксез менә шул проектларга, программаларга кергә. Чөнки беркем дә китереп бирми, актив эшләмәсәң, Казанга җөрмәсәң, министрлыкларның ишекләрен таптамасаң, берәр дә китереп куймыйлар. Менә инде бүген күренеп торган безнең эшләрдән берсе менә безнең лагерьга, Нарат асты лагерына 100 миллионлык ремонт кергә тиеш икенче елга. Буның инде проектлары бөтенесе ясалган. Хәзер инде без аны менә финансирование көтәбез, алай булса шуның белән кирип китәбез. Быел бик матур проект ясадык, Мизгел яшьләр үзәгенә ремонтка 96 миллионлык проект булды. Менә әлегә акча юк сәбәпле әле ул программага кермәде, ләкин инде без барыбер да моның өстендә эшләп торабыз. Инде өметләнәбез, икенче елга кертеп булыр дип, икенче елга алмаса, 23-тә булмаса 24-кә инде ул точно безнең ремонтка керәчәк. Аның өстенә тагын бүген ясалды проект, хәзер экспертиза бара, безнең техникумыбызның общежитиесе булдыру өчен. Ул тоже бик зур чыгымнар таләп итә торган бер стройка инде безнең, анда 300 миллионнан артык, 350 миллион дип пока уйлыйбыз, ничек килеп чыгар инде. Менә шутлау бара хәзерге моментта. 3 этажлы, бик матур столовыйлар белән, ниләр белән, шунда ял итә торган бүлмәләр белән, бәләкәй генә, матур гына җиһазланган шундай үзебезнең общежитие 150 урынлык, студентка 150 кешелек шундай общежитие булса, бу инде безнең студентларыбыз өчен ул бик әйбәт булыр. Чөнки алар кайтып китеп жүргәндә инде ул студент тормышын күрми дә калалар дип уйлыйм мин. Мин әле аларны теге аманда инде алар спорт белән дә шөгыльләнергә мөмкинлек булачак. Шулай бит инде ниндидер культура, бию дисәң, бию, җырлау дисәң, җырлау. Инде ниндидер теге яшьләрнең аның барыбер үзләренең тормышы бар, волонтерлык һәм башка бөтен әйбергә ул гомумән аларга күп әйбергә ишек ачырый. Һәм инде аның өстенә без аны әйтеп киткән бар, безнең коррекция мәктәбендәге укып бетергән балалар, аларга шул закон буенча шундый таләп, общежитие булган җиргә генә укырга керә алалар. Безнең инде менә андагы чыгарылыш балалары безнең бер группа җыеп үзебездә шунда укый алырлар.
Шуңа күрә без инде моны көтеп торабыз. Менә проектлар экспертизалар үткәч, инде аннары хатлар язып, финансированиясын алып, төзи башларбыз дип уйлыйбыз инде. Күп проектлар, менә Тукай мәктәбенә актовый зал тоже безнең инде һәр проект ясала. Проект ясалып, экспертиза ясап, без аны шулай ук кертеп җибәрәбез, сафка кертеп җибәрәбез дип уйлыйбыз инде. Һәм башкалар. Монсы бер этап. То есть ниндидер булган республика федераль программаларга кереп, финансирование алып, аларны районга алып кайтып, ниндидер эшләргә, аның өстенә юллар дибез бит инде, алар бик күп. Һәм шул вакытта көндәлек мәшәкатьләр дә бар бит. Шул вакытта көндәлек мәшәкатьләр дә бар. Мәктәптә җылы булырга тиеш, балаларның ашату сыйфаты әйбәт булырга тиеш, шулай бит инде. Аларның иминлеге сакланырга тиеш, шулай бит инде. Менә соңгы ситуациялар Ижевскийда тагын бер тапкыр безне куркытып алды бит инде. Без тикшереп чыктык. Әле ул менә балаларга килгәндә спорт чаралары үтәргә тиеш, мәдәни чаралар, безнең ниндидер культура чаралары үтәргә тиеш. Җәй җитсә балаларны ял иттерергә кирәк, ял иттергәннән соң, аннан соң бөтен мәктәпләрне, больницаларны, ФАПларны бөтенесен көзгә ягулык сезонына әзерлек. То есть менә эш ул гөл туктамый тора. Мин инде беренче ел эшләдем бит инде. Яз көне эш күп була, җәй көне әзрәк булыр, аннары көзгә әзер дисең. Эш ул һәр вакыт менә бер уровеньда тора. То есть һәр көнне нәрсәдер эшләргә кирәк, алга уйларга кирәк. Хотя 1-2 ай алдан планлаштырмасаң, син уже нәрсәдер ышкындырырга мөмкин. Менә аның андый эше дә күп. Һәм инде өченче безнең барыбер безнең Муслимдә бит инде моторлык белән горурланабыз без, чисталык белән. Бу эшләр тоже үзен бик күп кенә безнең көчебезне ала. Шуңа күрә инде муслимләр белән бергә бөтенебез менә каядыр субботник үткәреп, каядыр башка чаралар үткәреп, инде безнең менә бу моторлыкны, бу чисталыкны шул килеш сакларга тоже үземнең бер бурычым дип торам. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Альберт Робертович. Сездә уңышлар телибез. Бездә кунакта район башлыгы Альберт Роберт улы Хуҗин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз. Исән булыгыз.